Дуслар, барыгызга да сәлам. Сез Нихаят YouTube Татарочки каналын карыйсыз. Минем исемем Алсу Хафиз һәм мин бүген биредә төрки халыкларының клипларын, музыкаль клипларын караячакмын. Без бүген татар дөньясында чыккан клипны, казак дөньясында һәм Төркия дөньясында чыккан клипларын карыйбыз. Димәк, бүген бездә Ирина Кайратовна усал һәм Эрбу Яшар һәм Сиям яздырган музыканы тыңлаячакбыз. Әйдәгез, киттек. Дуслар, безнең белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә, безнең белән калыгыз һәм әгәр дә сез һаман ничектер, ни өчендер, ни сәбәпләр аркасындадыр бу каналга язылмагансыз икән, менә хәзер ул вакыт җиткән, менә хәзер язылыгыз. Комментарий калдырыгыз һәм лайк куегыз. Әгәр дә сезнең безгә ничек тә булса ярдәм итәсегез килә икән, бу видео астында сылтама аша кирип безнең ябык Telegram каналына керә аласыз. Ул безнең аерым махсус патроннар өчен һәм алар безгә менә бу реакциядә төшер өчен клипларны үзләре тәкъдим итәләр. Әйдәгез, клипларга күчик. Хәзер без Ирина Кайратованың Чина җырына төшергән клипын карыйбыз. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах тач, дальше он решает все. Как поселок городского типа это месть, я моя Азия качает мир, как это рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, маскилан, есть жила, узнать, кто такое чидо. Даже капучино пахнет как мужчина, даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина, Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны білсем бол, құлақ салыптың Чина братандар. Бәрін білетін ағалар мамам бол. Есіне оныңызда жатып алғандай, қалғаны тактен Чина братанды. Бәрі сылайды оны бүкіл қалада. Нағыз жігіт деп осына айтен, есіне сай, оның астына тай керек. Есіне сай, астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Есіне сай, астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Чина, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздан. Чина, братан, очень сильно держите, даже если мама бейс, решил сказать, конёшь. Чина, братан, автор легендарной песни, говорил он, как ты что, однажды хайпанешь. Чина, братан, воу, Чина, братан, вау. Чина, братан, любу, Чина, братан, кулау. Алып тығат любой проблема даун. Сондықтан денені қозға. Здесь пусть емесің, братишка, саған айтар кеңесім. Уверен, на жүремін дейсің. Есіне сай, астына та. Мен жүретін жерде айсың. Естесе жағам ұлспайсың. Түсінді да, братишка, мен. Это моя фишка с полным меч. Исен сизе башладым. Бик кызык клип, мен бу җырны белә идем инде, ул минем плейлистларда бар, мин аны тыңлыйм. Сүзләрен дә беләм, кушылып җырлыйм мин ул җырга. Бик кызык клип, егетләр аны үз стилендә эшләгән, юмор хисенә бай, мин рәхәтләнеп карадым. Менә мондый Чинаны минем тормышта очратканым булмады. Сез мондый ир егетләрне өчен реаль тормышта күргәнегез булдымы? Булса, безгә аның турында комментарийларда языгыз. Келесі клипка күчәбез. Бу Эбру Яшар һәм Сиямның эше Юксун җырына клип. Әйдәгез, башладык. Yoksun bu kalbi yaksalım, sönmez kor gibi zalim. Yeterdi bir kere de baksan, sendin
harika, sensiz olmaz, yanına da kalmaz. Adını anmam bir daha bak. Duysan, beni bir duysan, yüreği taştan, yokluğu zindan, gidişine susmam, yerine koymam kimseye. Yoksun bu kalbi yaksam, sönmez kor gibi zalim. Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim. Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain. Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim. Yalnız bende ahı kaldı, silemedim geriye resmi kaldı. Kaderde ayrı ayrı yazdım, gücüm yeter mi söyle. Yoksun bu kalbi yaksam, sönmez kor gibi zalim. Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim. Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain. Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim. Скучно. Миңа калса, бу типичный турецкий клип. Бик матур хатын-кыз берничә образ әзерләгән үзенә. Һәм алар Ирина Каратованга караганда бик нык заморачиваться итмәгәннәр. Бер фотостудияга җыелышып, рәхәтләнеп, менә шундый клип төшергән һәм менә бу хәрәкәтләре тарихка кереп калачак дип уйлыйм. Әйдәгез хәзер татар телендәге җырга төшергән клипны карыйбыз. Бу җырның авторлары Усал һәм Malsi Music. Бу җыр инде яңа түгел. Аның исеме Син әзер. Сабантуй микс дигән. Аның режиссеры Байбулат Батулла. Әгәр дә сез әле Байбулатның Ядәш истә дигән фильмны карамадыгыз икән, менә бу видеоны карап бетергәч, Кинопоискка күчеп, аны карагыз. Бик шәп эш, аны карарга кирәк. Бу эшнең операторы Митя Смирнов, продюсерлары Байбулат үзе, Альфия Шакирҗанова, Виктор Манин, Ильяс Гафаров. Барыгызга да мин сәлам юллыйм. Сез егетләр, кызлар, әфәриннәр. Әйдәгез клипка күчәбез. Иң беренчедән безгә дисклеймер күрсәтәләр. Әлеге видео бары тик күңел ачу өчен генә, аны чыгаручылар беркемне дә мыскылларга яки кимсетергә теләми. Видеода исерткеч ичемлекләр ичү һәм эротик сәхнәләр бар. Клипны 16 яшьтән кечерәкләргә һәм өчпочмакның ярсу фанатларына карау киңәш ителми. Димәк, миңа 16 яшь әллә кашан туган, мин өчпочмакның бер дә фанаты түгел. Эротик сәхнәләрне минем күргән бар бу дөньяда, миңа бу клипны карарга ярый. Сезгә ярыймы? Әгәр дә ярый, әгәр сез бу таләпләргә туры киләсез икән, әйдәгез бу клипны бергәләп карыйк. Haydi yavaştan, başla yavaştan. Haydi yavaştan, başla yavaştan. Lütfen şaşkın. Haydi yavaştan. Sağ. Sin hazır mı? Sin hazır mı? Ya sin hazır tugger. Ya sin hazır tugger. Ya sin hazır tugger. Ya sin hazır tugger. Aşık kere bir üstüne bir izlemesin vatinen. Ulusal katarama simüsük bilen. İnka tokan sular mini teşekküre. İnki bendeysin hamında ezir tugger. Nige. Sıngar kiseti umanda yok yaratu. Bezeden masaj senin kalakına kanatu. Akşa taratu. Kız sayın bir de akşa taratu. Sıngar kiseti. Uygun sözler oynatu. Kazan kaynak.
oynatу, kızlar gülmegen şılatu, barasında akılga otur kömilerde kırıtu. Meşe karantina ışarga, ış, bulutlarını kış, şatlar jiber, uş, min eser, esin eserme, esin eserme, esin eserme, esin eserme, Hadirat oğlanlar, barcha boshlanadi. Bu Sabantoy bizni Tatar kishilarini birga shulay yilga bir jiya endi bizni. Tag'in 2 yilga shularga zona kelarmiz. Ну, нәрсә егетләр, кызлар, барысы да яхшы. Әгәр дә сез гомерегездә бер генә тапкыр булса да Сабантуйны үз күзегез белән күргәнсез икән, күрә алгансыз икән, сез бу клипның ни чаклы сатир икәнен аңлагансыздыр инде. Минем өчен бик кызыклы булды, бик күңелле. Мин бу клипны яңадан кабат-кабат караячакмын һәм карыйм, ул миңа бик ошый. Шундый юмор хисен мин яратам. Бик зур рәхмәт сезгә, егетләр, бу клипны чыгарганыгыз өчен. Рәхмәт бик зур сезгә. Сау булыгыз.